Галимҗан Гыйльманов. Албастылар. Бишенче бүлек. Бу көннәрдә Хәлим бик авыр тойгы белән йөрде. Аның өчен газиз булган ике җан иясе дә янәшәдә генә яши. Әмма аларның берсе янына да якын барып булмый. Дөресрәге, алар аның үзен якын китермиләр. Хәлимне күрү белән Майя читкә тайпыла, яисә бөтенләй дә алачыгына кереп китә. Әткәсе дә Хәлим күзенә күренмәскә тырыша. Ул хәзер утар читендәге куышта ялгызы гына яши. Ашны карчыкларның берсе илтә. Шәүлә кебек шуышып йөргәндәй, дәшми-нитми, салмак кына хәрәкәтләнүче бу Хода бәндәсенә хәзер беркем дә игътибар итми ахры. Ул үзе белеп эшли, үзе теләгәнчә йөри, яши. Бер вакыт Хәлим шул куыш тирәсеннән йөреп килмәкче булды. Хәле ничек? Берәр төрле ярдәм кылып булмасмы, дип уйлады. Көндезгә авыр эштән соң сызланып, ах-ух килеп ыңгырашып яткан әткәсенең хәлен читтән үк тоеп, белеп, ишетеп килде Хәлим. Ул эчкә керергә уйламады да, өркетермен, уңайсыз хәлгә куярмын дип курыкты. Бераз таптанып торды да китү ягына борылды. Шул вакыт куыш эчендәге ыңгырашу авазы аның зиһененә килеп иреште. Улым! Улым! Хәлим буыннары йомшап егылып китә язды. Улым диме? Әллә берәр сер сихер галәмәтеме бу? Бик теләсә, кеше үзе ишетергә теләгән сүзне ишетә ала диләр бит. Ыңгырашу тагын кабатланды. Улым! Хәлим мондый очракта нишләргә кирәклеген белми иде. Шулай да куышка якынрак килде. Әмма куыш авызы чыбык-чабык белән томаланып куелган иде. Әткәй! Дип эндәшеп карады Хәлим. Бер мәлгә куыш өчен үле тынлык басты. Аннары үзәккә төшәрлек ыңгырашу тагын кабатланды. Әткәй! Хәзер мунча ягам. Шунда чабып терелтәм мин сине. Бераз гына түз, яме? Мин хәзер киләм, дип өзгәләнде Хәлим. Ул утарда мунча ролен үти торган ерак алачыкка, яртылаш җиргә иңгән бура йортка йөгерде. Ашыга-ашыга утын юнәтеп, ут дөрләтеп җибәрде, су ташып куйды. Аннары мунча өлгергәнче янында булыйм, юаты алган кадәр юатыйм, хәлен җиңеләйтим дип, кабат әткәсе яшәгән куыш янына килде. Әмма ул килгәндә куыш буш иде инде. Алдындагы чытырманлык юкка чыккан, эчтә дә җан әсәре күренми. Хәлим моны нәрсәгә юрарга да белмәде. Яккан мунчасын да онытты, авыр уйлардан тубал булган башын түбән салындырып, үз торагына кайтып китте. Майя белән янәшә яшәү Хәлим өчен тагын да газаплырак иде. Карчыклар бу яшь хатынның һәр адымын күзәтеп торалар кебек. Үзләре күзгә күренмиләр. Әмма Хәлим төгәл белә. Алар кайдадыр шунда гына, якында гына. Һәр агач кәүсәсендә, шайтан таягы чәчәгендә, бура яргында күргәндәй була Хәлим аларның афәт аңкытып торган төпсез, шыксыз күзләрен. Майяга таба ялгыш кына бер адым атласа да, хәзер килеп чыгып өстенә ябырылырлар. Үзләренең кара сихерләре белән изалап харап итәрләр. Я булмаса, аждахага әверелеп, бөтенләй кабып ятарлар кебек иде. Бигрәк тә баласы өчен üzгәләнде Хәлим. Менә атнадан артык яши инде, ә сабыян, йөрәк майын бер генә тапкыр да күргәне юк. Ул аның малаймы, кызмы икәнен дә белми хәтта. Хәер, кем булуында моны хикмәт? Исән генә булсын, имин генә булсын, үзенеке генә булсын. Шулай да бер көнне Хәлимгә баласын кулына тотып карарга җай чыкты. Күкчәчәк аланында печән чабып йөргәндә чалгы канатын югалтты ул. Чапканда чабылган үлән коелып, чәчелеп бетмәсен өчен, чалгы өстенә бау белән тарттырылган агач җайланманы шулай диләр. Яңасын эшләү өчен бау да, агач юыну өчен пычак мазарда юк. Хәлим икедә уйлап тормыйча, утарга кайтып килергә булды. Көндезге утар тын. Шеллә эссесеннән бозаулар гына түгел, тавык, үрдәк ише кош-кортлар да ышыкка качып беткәннәр. Бер әрсез урман чыпчыгы гына кое янындагы ялгашта су шәпелдәтеп булаша. Ул да эссегә чыдый алмый күрәсең, шул кадәр дә мөкиббән киткән. Булдыра алса, су төбенә төшеп утырыр иде, билләһи. Хәлим үзләре яшәгән алачык янында өстәл кебек ят бер әйбер күреп алды. Өстәл дисәң өстәл түгел, күбрәк ялгашка охшаган.
әммә бу ялгаш нишләптер 4 аяк өстенә утыртылган. Кызыксынуын басып кала алмады Хәлим, шул ялгашка таба берничә адым атлады, үрелеп карады. Җаны белеп тартылган икән. Бу бишектә бер сабый бала ята иде. Мыш-мыш килеп изрәп йоклаган балага карап онытылып, гаҗәпләнеп күпме торгандыр хәтерләми. Хәлим бер заман алачык эчендәге кеше тавышларына сискәнеп айнып китте. Әммә ишектә беркем дә күренмәде. Әллә бала да үз янында басып торган җанның туган булуын сиздеме? Баштарак көләргәме юкмы дигән кебек тыйнак кына елмаеп куйды. Аннары киң итеп көлеп җибәрде. Түзеп тора алмады Хәлим, үзе дә авыз йырды. Соңгы вакытларда беренче мәртәбә елмаю иде аның. Гомумән, бу елларда елмайганын, көлгәнен хәтерләми ул. Менә көлә дә белә икән бит. Шатлануның нәрсә икәнен онытмаган ласа. Сәбәпчесе дә кем диген? Үзенең йөрәк пәрәсе, җан бертеге, газиз баласы. Йокы аралаш елмаеп көлеп яткан бала әтисенең үтә дә төбәп карап торганын сизде ахрысы, кыймылдап куйды. Аннары бөтенләй дә әйләнгәли тибенә башлады. Ак җәймә астындагы аяклары бер-ике мәртәбә җилпенеп уйнап алдылар да, «Менә әтием, мин нинди, мә? Бөтен җиремне күр, кара» дигән кебек җәймәне тибеп аттылар. Хәлим алдында аның бәхет нуры юа башлаган авыр, тирән сагышлы күзләре каршында матур төшләр күреп елмая-елмая бер кыз бала ята иде. Бу җанлы курчакның бөтен җирендә шундук яратты Хәлим. Әнисенеке төсле кап-кара, бераз бөдрәләнеп торган йомшак чәч бөртекләрендә, әтисенекенә охшаган пучык борынында, алсу алма кебек пешеп өлгергән пар битендә, алга бүлтәеп чыгып, янәшә яткан пар гөлҗимешкә тартым иреннәрендә, мәхәббәтле иякләрен, уялчан тәнен, матур аякларын, хәтта тимә кебек тезелеп киткән берсеннән-берсе кечкенә аяк бармакларында яратты, үз итте. Бер генә үкенеч, күзләрен күрмәде. Күзләре нинди икән? Әнкәсенеке кебек зур, матур микән? Әткәсенеке кебек зәңгәр микән? Шул вакыт бер галәмәт хәл булды. Баланың күз кабаклары калтыранып алды да киң ачылып китте. Алар эченнән күк йөзе кебек саф, ачык, якты, зәңгәрсу дөнья балкып килеп чыкты. Хәлим үзе дә сизмәстән әнә шул сихри тылсымлы дөньяга кереп чумды. Әммә исен аңын җуймады, өстәл бишеккә үрелеп сабыйны кулына алды. Соңгы 3 елда беренче мәртәбә үзен бәхетле, бик бәхетле итеп тойды ул. Йомшак бишектә йоклап яткан бала кеше кулын шундук тыеп алды ахры. Йөзен чытты, нәни куллары белән борын тирәләрен ышкып куйды, кулларын, аякларын сузып киерелде дә шыңшып елап җибәрде. Хәлим өчен бу көтелмәгән хәл иде. Хәзер нишләргә? Кире куйса да кыен, бишегендә елатып калдырыргамы? Кулда калдыруда куркыныч, күреп, ишетеп калулары бар. Хәлим үзен үзе белештермичә, әллә каян гына калкып чыккан инстинкт буенча баланы үз кулында салмак кына тирбәтергә, селкетергә кереште. Бала туктарга уйламады да, киресенчә, һаман ачыргаланып елады, ярсыды, хәтта буылып халык әйтмешли зәңгәргә катып үкси башлады. Шул вакыт бала тавышына алачыктан дәррәү Майя, аның артыннан ук теге ике карчык килеп чыктылар. Майя бала күтәреп йөргән Хәлимне күргәч, җан тавышы белән кычкырып җибәрде. Гөләш, нишләттеләр сине, балакаем? Йөгереп килгән уңайга Майя Хәлим кулыннан баласын йолкып алды, аннары аңа артын куеп, чын аналарча сөйләнә-сөйләнә, һаман елаудан туктый алмаган сабыйны тынычландыра башлады. Кызым минем, диделәрмени? Җә инде җитте. Син бит әнкәң белән. И җанашым, Гөләшем минем. Җә тынычлан. Майя баласын тынычландырып булашкан арада карчыкларның берсе йөгерә атлый Хәлим янына килде. Усал күзләре белән бер сүзеп карады да, кискен генә кулыннан эләктереп мал утарына таба өстерәде. Хәлим тагын бер мәртәбә Майяга инде тынычлана башлаган һәм анасының күкрәгенә борын төртеп шыңшып яткан сабыена каерылып карады. Аннары нәрсә булса да булыр дигәндәй, башын аска салындырып карчык ихтыярына буйсынды.
Біраздан ул үз алдына усал мығырданып барган җен карчыгын күрми дә, ишетми дә иде инде. Хәлим бу минутта җир йөзендәге иң бәхетле кешеләрнең берсе булгандыр. Ул үз бәгыр итен, газиз баласын табуга иреште. Аны кулына алды, күзләрен, йөзен күрде. Бу йөздә таныш чалымнар шәйләде. Гөләш. Нинди матур исем биргән аңа Майя. Гөләш. Башка бер кемдә дә юктыр андый исем. Ә бит чынлап уйласаң, андый бала да, андый язмыш та юктыр бу дөньяда. Булмасын да. Кеше кешеләр арасында туарга тиеш, кешеләр арасында яшәргә тиеш. Мәңгелек йортына да кешеләр арасыннан китәргә тиеш. Гөләш тә инде кеше баласы, кеше ыруыннан, ул да кеше бәгыреннән өзелеп төшкән җан бөртеге, тән күзәнәге. Юк, монда калдырмаячак аны Хәлим. Бу урман төпкелендә, албастылар утарында, сихер зәхмәт дөньясында ул рухи гариб булып, кешеләргә чит ят, кыргый бер зат булып үсәчәк. Ниндидер тылсымнар ярдәмендә илаһи табигать Майяны саф килеш саклап калалган. Гөләшкә дә кара урман зәхмәте тимәс дип кем әйтә алыр? Юк. Барыбер алып китәчәк ул үзенең газизләрен. Тизрәк Майя белән очрашу, аңлашу чарасын табарга кирәк. Монда озак калырга ярамый. Югыйсә Хәлим үзе дә тиздән шушы урман сихренә бирелә башлаячак. Рухи сазлыкка батачак, зәхмәт чыкырына убылып төшеп китәчәк. Бер нинди киндектә, тел очында йөргән дугалар да саклап кала алмаячак аны. Хәлим сөенеп куйды. Әле ярый дугалар хакында исенә төшерде. Соңгы вакытта Ак бабай өйрәткән дуга сүрәләрне бик сирәк кабатлый башлаган икән ул. Бу күңелсез фал. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһумма антас-саламу ва минкас-саламу табаракта ва тағалайта я зәл-җалали вәл-икрам. 6-нчы бүлек. Хәлим күңеленнән ничек кенә ашкынса да, баласын Майясын алып тиз генә качып китә алмады. Урмандагы бөтен кара һәм изге рухларны тетрәндергән бер фаҗига аны тагын 40 көнгә тоткарлап калды. Әмма бу вакыйга аңа Майя белән аңлашырга да ярдәм итте. Июль айының басынкы гына киче иде. Малларны җыеп утарга кертеп яптылар. Бүген бу эшне карт әпә үзе генә башкарды. Карчыкларның берсе аңа булышкалап йөрде. Әткәсенең күзгә чалынмавы Хәлим күңелендә шомлы уйлар уятты. Соңгы көннәрдә булай да өстерәлеп кенә йөри иде, әллә бөтенләй йыгылдымы? Хәлимнең аксай белән алып кайткан пешәнен абзар артына иеп куясы бар иде. Шуңа күрә бик барасы килсә дә, әткәсе яткан куыш янына бара алмады. Соңыннан урап килермен әле, дип уйлады ул. Ләкин Хәлим соңарды. Бу мизгелдә әткәсенең куышына ут капкан иде инде. Аларны сискәндереп, чытыр-чытыр килеп янган коры кайын кәүсәләрен әрсезләнеп ялкын ялый башлады. Ниһаять, әлеге чытырдавык тавыш тагын да шымлырак яңгыраш алып, Хәлимнең колагына, аннары аң зиһененә килеп иреште. Аның сизгер йөрәге бу бәләне шундук тойды. «Әткәй, нәрсә булды?» дип уйларга да өлгерде ул хәтта. Утар тирәсендә булашкан әпә дә, шунда гына сыер савып йөргән карчыклар да афат исен сизделәр ахры. Тышка чыгып, шәнтисез әпә яшәгән куыш ягына карап тора башладылар. Бу авыр халәттән иң беренче Хәлим айныды. Ул кулындагы сәнәген бер як читкә атып бәрде дә әткәсе янына йөгерде. Әмма барыбер соңга калды. Куышны тулысынча ут ялкын камап алган иде инде. Хәлим бара барышка «Әткәй!» дип кычкырып җибәрде. Янәшәдә яткан бер таякны алып, куыш киртәләрен таратмакчы, сүтмәкче, ут эшеннән әтисен аралап алмакчы булды. Әмма янгын аңа караганда күпкә көчлерәк иде. Хәлим ут чүмәләсенә 3-4 адымга да якын килә алмады. Дөрләгән ут кызуына күзләре шартлар дәрәҗәгә җитсә дә, кулларындагы, йөзендәге соңгы төкләргә кадәр көеп бетсә дә, Хәлим ут белән көрәшен туктатмады. Ул моны инде әтисен коткарам дип тә түгел, бәлки бөтен дөньяга, язмышына ачуыннан, ички ярсуыннан эшли иде. Шул вакыт куыш эченнән куркыныч иңрәү авазы ишетелде. «Улым! Җәй буе кибеп, тимәс борын чыртлап сынып торган кайын ботакларыннан корылган куыш соңгы мәртәбә авыр итеп сулыш алды да, әлеге ачыргалану авазы өстенә җимерелеп төште.
Әпәнең тавышы басылды, сулышы кысылды, тәне көйде күрәсең, башкача җанлылык сизелмәде. Бөтен тирәюндә ут, бары тик ут кына тантана итә иде. Хәлим чарасызлыктан нишләргә дә белмичә, өссе бөркеп торган учак көлтәсе алдына тезләнде. Аннары бөтен борчуын йөз җырчыкларына чыгарып, бераз башын чайкап торды да, авыр кайгысына чыдый алмыйча, чирәм өстенә капланып төште. Аның артыннан килеп җиткән карчык белән әпә ир бот чабып, ах-ух килеп, учак тирәсендә таптанып йөрделәр дә, кабат утарга китеп бардылар. Әпә сөтле чиләк күтәреп кире килгәндә, ут ялкын әфәте басылган иде инде. Шуңа да карамастан ул, анда-монда калкынып алган ут ялкын дулкыннарына сөт бөрки башлады. Кара сыер сөте утны баса дигән халык юрамышын Хәлимнең дә ишеткәне бар. Ләкин соң инде. Хит алтын сыер сөте сипсәң дә, Хәлимнең әткәсе терелеп чыга алмаячак. Ул әнә төтен төшкереп, каралып зәңгәрләнеп торган кисәүләр иеме астында җан очырып ята. Хәлим шулай дип уйлап кына бетерде, куыш торган урынның нәкъ үзәк бер җирендә ниндидер утлы кисәү шартлап, шул урыннан йылан кебек ялкын теле күтәрелде. Аңа ияреп, зәңгәр пәрдәгә төренә башлаган күк йөзенә эреле-ваклы очкын йолдызлар көймәсе менеп китте. Хәлим бөтен йөрәге җан бәгыре аша тойды. Шул очкын йолдызлар белән аның әткәсенең җаны күккә, Тәңре катына юнәлде. Һәм ул үзе дә сизмәстән дуга пышылдарга тотынды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ясин. Вал Кур'анил хаким. Иннака ламинал мурсалин. Гала сиратин мустақим. Тәнзиләл газизир-рахим. Литунзира кауман ма унзира. Абаухум фахум гафилун. Дуга өчен юалтмаска тырышып, Хәлим торып басты. Аннары акрын гына атлап янгын урынына китте. Бая читкә атып бергән таягын алып, пыскып яткан кисәүләрне актарырга кереште. Үзе дуга пышылдый, үзе актара. Бу вакытта аны берәрсе күрсә, һичшиксез тилергән, акылдан шашкан бер тиле бәндә дип уйлар иде. Әләм ярау кам әхлакна каблахум минал куруни иннахум иләһим ла ярҗигун. وَإِنْ قُلُوا اللَّمَّا جَمِعُونَ لَدَيْنَا مُخْدَرُونَ. 7-нче бүлек. Шәнтисез әпәнең янып кигән мәетен күкчәчәк аланы уртасында үсеп утыручы япанай карама агачы төбенә күмделәр. Ләхетне җиргә иңдергәндә утардагы барлык җаны ясы килде. Бөтен эшне карт әпә белән Хәлим башкарды. Карчыклар бер читтәрәк үзләренчә эшкеренә-төшкеренә ниндидер мәҗүси дугалар пышылдап тордылар. Иң артта күкрәк баласын күкрәгенә кысып мае тора. Йөзен күзен сөрткәләп алуына караганда, ул шәнтисез әпәнең фаҗигасын бик авыр кичерә иде. Шулай да хатын бу кайгыны үз күңелендә генә тота, кешегә күрсәтми, акырып-бакырып та, үксеп елап та йөрми. Мәет җир куенына иңдерелеп, кабер өстенә имән казык кадап куелгач, утар ияләре кайтып китте, Хәлим ялгызы торып калды. Ул кыйбла якны чамалап, кабер читенә чүгәләде дә белгән дугаларын укый башлады. Озак укыды. Хәтеренә уелып калган Коръән сүзләре беткәч, тагын бер мәртәбә кабатлап укыды, тагын. Күпме күбрәк укыса, әткәсенең җаны ахирәттә шул кадәр әйбәтрәк урнашыр кебек тоелды аңа. Үзе дуга кабатлый, үзе уйлана Хәлим. Кемгә кирәк булды икән әткәсенең үлеме? Карчыкларгамы? Теге карт әпәгәме? Алай дисәң, яңгын чыкканда әпә дә, карчыклар да абзар тирәсендә булашалар иде. Әллә үзен үзе яндырып харап иттеме бу Хода бәндәсе? Авырту ыңгырашуларына түзә алмыйча, яисә башкаларга хәтер афәт, зәхмәтле шир яктырырга теләмичә үзенә ут төрттеме? Хәлим өчен булар сер булып калды. Ахыр чиктә бу мөһим дә түгел иде. Әткәсе булай да тере мәет кебек яши иде инде. Китеп котылуы әйбәтрәктер дә, тик менә булай китмәскә иде аңа. Бәлки, берәр төрле дәва табарлар иде. Тәкъдирне узып язмыш бавын кисү, ай-хай зур гынах бит. Хәлим үзен кая куярга белмичә ары бәрелде, бире сугылды. Аннары күкчәчәк аланы куенында тибеп ятучы чишмә төбенә барып утырды да, башын тез өстенә куеп уйга калды.
Уйга калды дип, аның бу минутта уйларлык хәле егәре юк иде. Теләге дә юк. Күңел елгасыннан ургылып аккан уй-хис ташкынын әйдәп барырлык, аны бер тәртипкә салырлык ярларның тәмам ишелеп беткән чагы. Йөрәгенең бер читегенә әрнеп сызлап торган кебек. Бу әрнеш бер көчәя, бер басыла, бер көчәя, бер басыла. Хәлимнең күңел офыгында бер-бер артлы әрнүле күренешләр калыкты. Җансыз, телсез бу манзараны төш дип тә, хыял уйдырма дип тә, хатирә дип тә әйтеп булмас иде. Әнә аның балачагы. Ат өстендәге бу чая малай ул үзе. Яныннан әткәсе бара. Әнкәсе казлар куа. Нәфисә. Ул елый. Әллә көләме? Менә ул кинәт бер карчыкка әверелә дә, күзләрен акайтып Хәлимгә килә башлый. Ат өркеп китә, Хәлим җиргә егылып төшә, әткәсе белән әнкәсе аның янына йөгереп киләләр. Аны торгызалар, җәрәхәтен имлиләр, башыннан, аркасыннан сөеп иркәләп юаталар. Хәлим кул башында кемнеңдер кулын тоеп сискәнеп китте һәм алга тайпылып торып басты. Аның каршында күк зәңгәр күзләре белән йотардай булып Майясы басып тора иде. Майя? Хәлим. Майя, әткәй үлде бит. Беләм, Хәлим. Майя. Хәлим. Шулай берничә сүз белән ымлашып алганнан соң, үз-үзләрен белештермичә, алар ниһаять аңнарына килеп, бер-берсенең кочагына ташландылар. Мәңгелеккә береккән кебек, аерылышып китә алмыйча, үзелеп сагынышкан йөрәкләре белән генә аралашып, аңлашып, бик озак тордылар. Майя дымлы йөзен Хәлимнең кул башына салган да, күзләрен йомып, сихри, хыялы дөньяга киткән. Хәлим исә уяу, бик уяу. Чөнки ул моның төшкенә булуыннан, күзен йомып алса да, бу бәхетле күренешнең юкка чыгуыннан, тагын Майясын югалтудан курка. Бу сихри тынлыкны беренче булып Хәлим бозды. Әбиләр кайда? Килеп чыксалар, тиз генә килмәячәкләр. Алар хәзер үз уяларында эшкеренеп утыралар. Әткәңнең рухына үзләренчә дога укыйлар. Эй Хәлим, Хәлимем минем, ничек көттем мин сине? Майя Хәлимгә сарылып, иркәләнеп сырпалана башлады, үзе исә бер туктаусыз аны үпте, назлады. Менә килдем бит. Нигә шул кадәр озак килдең, Хәлим? Үлә яздым бит. Балам булмаса сагынып үлә идем мин. Бала, безнең балабыз. Мең-мең рәхмәтләр сиңа аның өчен, хәләлем минем. Хәлим дә Майясын кысып кочып, аның дымлы чигәләреннән, алсу йөзеннән шашып үбә башлады. Үзе һаман сөйләнүендә булды. Беләсеңме, син мине бәхетле иттең. Минем бит кызым бар, хатыным бар. Мин шундый бәхетле. Гөләш аның исеме. Беләм, Майя, Гөләш. Нинди матур исем кушкансың син аңа. Хәлим кинәт айнып киткәндәй булды. Җитди генә сорап куйды. Ник син миннән качып йөрдең, Майя? Миңа шундый авыр иде. Ә үзең соң, үзең. Беренче көнне үк йөз чөйреп киттең. Шулай кирәк иде, Майя. Мине бит әбиләрең гел сынап тордылар. Ул вакытта сине танысам, бүген бу урында басып та тормаган булыр идем. Ә мин чынлап та сиңа сихер кагылган дип уйладым. Әбиләр башта синең хакта икеләнсәләр дә, соңыннан үзләре дә ышандылар бугай. Син аларны җиңдең, Хәлим. Ничек булдыра алдың моны? Көч каян алдың? Кендектән, Майя. Син үзең минем арттан учыңа кендегеңне кысып кил дип әйтеп калган идең бит. Хәтерлисеңме? Әйе шул, артык хикмәтле бу дөнья. Рухлар дөньясы, күңел дөньясы тагын да серлерәк, хикмәтлерәк. Брас сүзсез тордылар. Сөйләшкән сүзләрен тәртипкә салып бетерәсе бар иде шул аларның. Майя. Сүзне тагын Хәлим башлады. Әү, әткәм хакында кайдан белдең? Син киткәч мин бу кешенең сихерен җиңеләйттем. Зиһенен каплап торган сихер пәрдәсен күтәрдем. Ул шунда ук сине исенә төшерде һәм улым диде. Телен кайтара алмадым, әмма шушы сүзне ул гел әйтә иде. Ә шире? Каян ләккән аңа мондый хәтәр шир? Ансы әбиләр эше. Соңгы вакытта аларга баш бирмәде. Үзе мескен, үзе горур иде. Майя, ә ничек белдең минем үз акылымда, үз хәтеремдә булуымны? Бала янына килүеңнән үк сизенә башлаган идем. Бүген инанып җиттем. Сихергә юлыккан кеше булай үзгәләнми.
Әбиләрең сизмәдеме соң? Сизделәр, Хәлим. Алар хәзер нык шикләнәләр. Сиңа барыбер монда озак калырга ярамый. Алар барыбер сине фаш итәчәк. Көндек кеше вакытлы гына. Ул көчне синең хисең җиңәчәк. Ә күңел хисен карчыклар бик тиз сихр белән каплап куячак. Хис кешенең рухын йомшарта, аны көчсез итә. Майя, мин бит сезне алырга килдем. Беләм, Хәлим, әмма бу мөмкин түгел. Мөмкин, Майя, мөмкин. Минем кендек тылсымым белән китәбез, менә үзең күрерсең. Хәлим, һаман шул бер катлы син. Ул бит сине генә саклый, ул бит синең кендек. Безне кем саклар, кем яклар, Хәлим? Ансы шулай да, ләкин мин сездән башка бер кая да китмим. Мәңгегә шушында калам. Алай димә, Хәлим. Син бит кешеләр арасында яшәү өчен тугансың. Ә син? Син соң кем, Майя? Белмим, Хәлим. Син дә кеше бит, кеше. Кызыбыз да кеше. Без барыбыз да кешеләр. Без монда калырга тиеш түгел, Майя. Тик нишләргә соң, Хәлим? Җаен табарга кирәк, бәгърем. Сихр зәхмәтне җиңәр көч бар ул. Мин моңа ышанам. Аллаһы Тәгаләгә ышанам. Ул безне ташламаячак, Майя. Сезнең Аллагыгыз әйбәт, Хәлим. Ул кешенең рухын сындырмый, аның күңелен богаулап, зиһенен томалап куймый. Мин бу карчыклар сихреннән шундый туйдым. Барыбер бер җаен табачакмын, Майя. Син белеп тор, көтеп тор. Ә хәзер бар, кайт инде. Карчыклар югалткандыр. Әйе шул. Алар теләмичә генә аерылыштылар. Аерылып киткәч тә Майя кабат килеп, бер тән, бер җан булып, Хәлимнең түшенә сарылды. Тагын бераз вакыт сыенышып тордылар. Аннары икесе ике якка китеп бардылар. 8-нче бүлек. Ике ятим җанның теләген Ходай Тәгалә ишетте булса кирәк. Ниһаять, көннәрдән бер көнне бу албастылар утарыннан качу өчен җай чыкты. Аңарчы 3 атна буе Хәлим ике карчык ихтыярына буйсынып, тугры кыл кебек хезмәт итте. Иртәнге таңнан алып кара төнгә кадәр эшләде, бөтен хуҗалыкны үз җилкәсендә сөйрәп барды. Берничә көн утын әзерләгәннән соң, яландагы печән чүмәләләрен алып кайтып өйде. Аннары бакчадагы чөгендер, бәрәңге ише үсентеләрнең төбен йомшартты. 2-3 көндә басудагы борчакны йыгып, бераз киптергәннән соң, суктырыр өчен түбә астына ташып куйды. Хәлим серен бер кемгә дә сиздермәде. Баштарак шикләнебрәк йөргән карчыклар ниһаять тынычландылар. Хәлим дә үз артында җан көйдереп калган утлы карашларны тоймый башлады. Майя белән дә бүтән күрешеп сөйләшә алмады ул. Ерактан гына күреп кала да күңеле җилкенә башлый. Әмма янына барырга кыймый, карчыклардан шикләнә. Булай да очрашкан сайын күзләрен акайтып, сүзәрдәй булып карап китәләр. Кичке ашны да карчыклар әзерли. Майя үз бүлмәсендә бала карап кына яши. Сирәк кенә урманга җиләккә кереп чыга. Алачыкның аргы башыннан килгән җиләк исе генә шул хакта хәбәр җибәреп тора. Ул җиләкне киптерер өчен Майя киң тактага таратып куя. Менә шулай тыныч кына яшәп яткан көннәрдә, шилләнең иң кызган бер мәлендә, уйламаганда, көтмәгәндә әллә каян яшелне яңгыр килеп чыкты. Югыйсә яңгыр булыр кебек тә түгел иде. Күк йөзендә болытның әсәре дә юк, һава коры, саф, кышлар биектә, күк катында ук канат кагына. Күкчәчәк аланындагы чишмә дә агышын үзгәртмәгән, салмак кына талпына-талпына агып ята. Яңгыр көпә-көндез башланды. Әллә каян гына килеп чыкты ул кара болыт. Аның янына икенчесе, өченчесе өстәлде. Бераздан тынык кына гөрелтә тавышы ишетелде. Каф таулары артыннан, юк, җирнең читеннән үк иңрәп ишетелгән бу тавыш бик тиз көчәеп, ярты сәгать эчендә шәһәрләр, кальгалар кырылуны, мәһабәт таулар җимерелүне хәтерләтеп якынлаша башлады. Әллә каян гына җил килеп чыкты. Ул да күктәге гөрелтә тавышына тәңгәл рәвештә көчәя барып, урман эченә яшеренгән кичкенә аланлыкта хәтәр давыл уйната башлады. Бераздан шомлы сихри гарасат өермәсе куптарды. Ниһаять яңгырга да чират җитте. Беренче тамчы уң як чигәсенә килеп кунуга Хәлим дертләп, хәтта чирканып куйды. Аның бөтен тәне җыерылып, җаны кысылып киткәндәй булды. Ниндидер хәтәр афәттән качкан кебек сәнәген лапас эченә атты да алачыкка йөгерде.
Караңгы бүлмәсенә кайтып кергәндә, тышта коеп яңгыр ява башлаган иде инде. Хәзер Майя кайда икән? Баласы кайда икән? Хәлимнең башыннан шул уй китмәде. Урманда гына калмасын иде. Яшь аналарга аеруча ияләшүчән була диләр бит яшенне. Әнә ничек ялтырый ул, әнә ничек дерселкетә галәм арбасын. Хәтта җир күчәре дә менә сынам дип бөгелеп сыгылып куя кебек. Бөтен җәйгә бер генә була торган яшелле яңгыр шулай башланды. Андый яңгырлар берничә көн бара. Аларда ниндидер үзгә, галәми, илаһи тылсым, хәтта сихер була. Кешеләр бу хакта бик белмиләр. Ә бит күп язмышлар шушы яңгыр вакытында хәл ителә. Чөнки бу яңгыр Тәңренең җиргә төшүе. Кешеләр тормышына багып, андагы яманлыкның күбәя бару өчен сыкрануы, үзенең илаһи ихтыяры белән кешеләргә изге кануннар иңдерүе, гынахлы җирдә хакыйкать урнаштыруы. Хәлим белә, бу картлар сүзе генә. Әмма моңа бөтен җаны, күңеле, акылы белән ышанасы, хәтта инанасы килә аның. Майя кайда икән соң? Хәлим тагын шул уйга әйләнеп кайтты. Бер мәл тәрәзә тишеге янында таптанып торды да, чыгып карап керергә булды. Ишек төбендә эленеп торган кәҗәнен ябынып тышка ашыкты. Дөнья караңгыланып калган. Ара-тирә балкып алган яшен яктысында тоташ дивар булып яңгыр ява. Хәлим башын иеп, шул дивар эченә кереп китте. Карчыклар белән Майя яшәгән якка чыгып, тәрәзә тишеге янына килде, колагын куеп тыңлап карады. Карчыклар өйдә. Аларның кызгын тавышларын берни белән дә бутап булмый. Аһа, менә бала тавышы. Ә Майя кайда? Күпме генә тыңлап торса да, Майяның тавышын ишетә алмады Хәлим. Димәк, кайтмаган әле. Ул икедә уйлап тормыйча, сукмак буйлап урман авызына таба китте. Карана бара торгач, хәтсез киткән булып чыкты. Кирегә юлны югалтып, шактый әйләнгәләп йөрде, киеме соңгы җибенә кадәр чыланды. Берничә сәгать яңгыр астында йөргән Хәлимне карчыклар табып алмаса, нишләр иде икән ул? Бу юлы да качкан дип уйладылар ахры, өтә-төртә алып кайттылар да, алачыкның бер тар бүлмәсенә кертеп бикләделәр. Шулай итеп Хәлим тагын ябулы калды. Юеш киемнәрен стена буена сузылган бауга элеп куйгач, такта сәкегә сузылып ятты ул. Тышта яңгыр көчәйгәннән көчәя бара. Күкрәү тавышлары тагын да шымлырак, куркынычрак яңгыраган кебек. Төн буе яуды яңгыр. Икенче көнне көн буе, кич буе яуды. Хәлимне чыгармадылар. Көндезге якта бер мәртәбә ипи белән су кертеп куйдылар да оныттылар. Хәлимгә бөтенләй ямансы булып китте. Аның чын-чынлап елыйсы килде. Берничә минуттан ул чарасызлыктан, көчсезлектән гаҗиз булган җан бәгырен куенына кысып, дымлана башлаган кирфекләрен дә сөртмичә, такта сәкегә чалкан яткан килеш тирән йокыга талды. Төн уртасында ниндидер үтә дә көчле, шомлы күкрәү шартлау тавышына уянып китте Хәлим. Сикереп торып утырды. Алачыкны яшен сукты дип уйлады башта. Юктыр, алачыкка тисә, булай утыра алыр иде микән? Тик нәрсәдер булды монда. Хәлим шулай уйлап кына куйды, тагын ниндидер шартлау тавышы колакларыннан киреп бөтен җан бәгырен ярып, яңгыратып, табанына кадәр төшеп китте. Бу юлы инде төгәл белә. Якында гына ниндидер каралты җимерелеп төште. Абзарларны гына сукмаса ярар иде. Аксайы ни хәлдә икән? Бу яңгыр дәрьясында карт әпә малларны җыялды микән? Ни хикмәт, баягы каты күкрәү сыңгысы булып чыкты. Төн уртасында бөтен җир өстен дер селкеткән шартлау авазы Тәңренең кешеләргә әйтер соңгы сүзе иде ахры. Хәлим алачыкның калын стеналары аша да сизеп тора. Дөнья, табигать, күк йөзе тынычланып калды. Яңгыр басыла төште, җил-давыл урман эченә кирип посты. Шыкылда башылган келә тавышына уянып китте Хәлим. Торып утырды. Такта сәкедә ятып бөтен тәне сызлый. Шулай да сер бирмәде. Бөтен тән егәрен, рух ныклыгын туплап, карчыклар белән очрашуга әзерләнде. Тиз генә түш кесәсендәге киндеген алып учына кысты. И Ходаем, Тәңрем, әгәр булсаң, сакла мине бу явызлардан. Балам хак өчен сакла, дип уйлап та өлгерде хәтта. Шул вакыт бүлмә ишеге шыгырдап ачылып китте.
Һәм аннан кем дисезме? Майя килеп керде. Бик борчулы иде аның йөзе. Бу төндә бер тамчыда күз йоммаганлыгы әллә каян күренеп тора. Әллә Майя түгелме бу? Майя кыяфәтенә кереп, Хәлимне юри сынау өчен теге карчыкларның берсе килгәнме? Хәлим үзен үзе белештермичә артка таба чигенә башлады. Бераздан гына тын сулышын көйләп, «Син кем?» дип сорый алды. Хәлим, әллә мине танымыйсың инде? Майя, чынлап та синме бу? Мин Хәлим, мин булмый кем булсын? Уф, әбиләр бер хәл кылдымы дип котымышты. Майя, курыкмыйча ничек кер алдың монда? Күреп калсалар? Күрә алмыйлар инде алар. Бик хәтәр авыру зәхмәт чире йыкталарны. Яшен зәхмәте. Сихыр дугалары да коткара алмады. Ничек инде? Сихырчыларны да сихыр йыга аламы? Алмыйча ни? Күктәге баш Алла иң хәтәр сихырдан да көчлерәк бит. Менә шул күк Алласының ачуы килеп иреште әбиләргә. Иң элек кырдагы тупыл агачын бәрде, аннары сихыр алачыгын яндырды. Теге зәхмәт уясынмы? Әйе, утарга бүген күк каргышы төште. Ярый әле йортыбызны сукмады. Әбиләр ни хәлдә соң? Исәнме алар? Исәнлеккә исән дә, әмма тиз генә аякка баса алмаслар ахры. Икесе дә түшәктә. Аң зиһеннәре таза, телләре дә бар, әмма буыннары юк. Тәннәре ут кебек, төн буе янып кызышып чыкты. Шул вакыт Хәлимнең уянып кына килгән зиһенендә бер уй яктырып китте. Качарга җай чыкты бит. Майя, әйдә качабыз. Нәрсә сөйлисең син, Хәлим? Әбиләрне түшәктә калдырып ничек китим инде мин? Әллә шуларны кызганасыңмы? Күпме явызлык кылдылар бит алар безгә? Явызлыкка каршы явызлык дөрес түгел, Хәлим. Үзең бар, кит, ә мин кит алмыйм. Күрә торып әбиләрне ачы газапка, аянычлы үлемгә дучар ит алмыйм. Алар бит мине табып алганнар, үстергәннәр. Үзләренчә тәрбияләргә тырышканнар. Шул албастылар әткәмне харап иттеләр. Мине бәхетемнән аерырга теләделәр. Юк, мин аларны бер тамчы да кызганмыйм. Теләсәм дә кызгана алмыйм. Кай чакта мин дә аларны күрә алмыйм. Әмма без бит кешеләр. Сихыр зәхмәт ияләре түгел. Без акыллырак, мәрхәмәтлерәк булырга тиештер. Хәлим? Бәлки, син хаклыдыр да. Майя, кил әле бер кочаклап сөйим әле үзеңне. Бер кемнән курыкмыйча, шикләнмичә сөйим әле. Ничек сагындым мин сине. Хәлим, бер әйбер хакында сорасам, ачуланмыйсыңмы? Сора, Майя, сора. Нишләп ачуланыйм ди мин? Хәлим, минем синең белән йоклыйсым килә. Ир белән хатын кебек. Эй, Майя, бу хакта сырыйлар димени? Бу бит Ходай Тәгалә ихтыяры, аның бүләге. Кил монда. Мин дә сине үзлеп яратырга телим. Хәлим. 9-нчы бүлек. Сихырчы карчыкларның авыруы көчле иде. Алар буынсыз, егәрсез булып бер атна чамасы яттылар. Бу атна эчендә Хәлим аеруча тырышып, бөтен көч-куәтен салып эшләде. Чөнки вакыт бик тар иде. Карчыклар аз-маз йөри башлауга, Майясы белән Гөләшен алып, авылга кайтып китәчәк ул. Аңа кадәр утарда кыш чыгарлык утын, азык-төлек, ит-мазар әзерләп калдырырга кирәк. Җыелган борчакны суктырып, ашлык абзарына салгач та Хәлим ауга чыгып китте. Юлы уңды, капканга берничә кабан дуңгыз эләккән иде. Соңыннан итләрен тузлап какларга элде. Сыер суйдылар. Бер сыер, бер бозау гына калдырып, әпәгә эшне җиңеләйттеләр. Бу әпәнең үзенә алачыктан бүлмә бирделәр. Аңарчы Хәлим аны әйбәтләп мунчада юындырды. Яшен суккан агач кыр уртасында ыржаеп тора иде. Хәлим шунда ук чыкыр казып, аның кара корымга буялган кәүсәсен турап күмеп куйды. Зәхмәт уясында күңелгә шым салып тормасын дип, җир астына яшәргә булды ул. Янган алачык кисәүләрендә җир куенына иңдерде. Өстенә утын әрдәнәләре ияргә дә иренмәде. Шушы бер атна эчендә Хәлим утарга чын хуҗа булып алган иде. Майя тугры хатын кебек ире тирәсендә бетерелде,
аның һәр әйткәнен җиренә җиткереп үтәп торды. Тегесен монысын китерде, анда-монда йөгерде. Алар хәзер өчесе бергә торалар, бергә йоклыйлар, бергә ашыйлар, чын гаилә кебек. Шөкер-шөкер килеп кич утыралар, газиз балалары тирәсендә мәш киләләр. Бер атнадан авыру карчыклар стенага тотынып йөри башладылар. Әмма алар әлегә бик хәлсез иде. Зәхмәти сихерләрен кайтарырлык кына түгел, кирфекләрен күтәреп карарлык, авызларын ачып сүз әйтерлектә хәл егәрләре калмаган иде әле аларның. Ә күзләрендәге усаллык, явызлык шул килеш. Әгәр булдыра алсалар, сикереп торырлар иде дә Хәлимне Майяны төпсез зәхмәт чокырына ташларлар иде. Моны Хәлим дә Майя да сизенә. Хәтта төгәл беләләр. Карчыклар үзләренә хәл керү белән, сөяк санакларын җыеп йөри башлау белән, рухи егәрлекләре кайту белән иң элек Хәлимгә ташланачаклар. Шуңа күрә монда озак калырга ярамый. Тагын бер көнгә торыйк, тагын бер төн генә кунык дип яши торгач, тагын 3 көн үтеп киткән әнә. Карчыклар да үз-үзләрен белерлек хәлгә килделәр. Тирә-якка мут карап йөри башладылар. Тизрәк ычкынырга кирәк моннан, бүген үк китәргә. Хәлим китү сәгате сукканын аңлады. Бу хакта Майяга әйтте. Майя бер сүздән дәшмәде. Димәк, риза. Аңа кыен икәнен аңлый Хәлим. Ул бит шушы аланнан, шушы утардан башка һич ни күрмәгән бер гөнаһсыз адәм баласы. Бөтен төбең тамырың белән бергеп, озак еллар яшәгән төбәгеңнән, ак баба әйтмешли, үткән гомереңнән кубарылу рәхәт түгелдер шул. Өчәүләп әткәләренең каберен карап килделәр. Хәлим бер почмакка чүгеп дуга укый башлады. Майя гомерендә беренче мәртәбә кулын кушырып, үз алдына теләкләр теләп утырды. Янда гына ширәм өстенә түшәлгән җәймәдә балалары ята. Ул да нидер мыгырдана, сөйләнә, башын калкытканда итә, турып китмәкче була. Әйе, нәсел дәвам итә. Аның бер очы җир куенында калган, икенче очы әнә тормышка яңа калкып килә. Хәлим Коръән телендәге дугаларын укып бетереп, әтисенә үз телендә эндәште. Әткәй, без китәбез инде. Ачуланма, кырыгыңны көтә алмадык. Тыныч йокла. Гомер буе тынгысыз тормышта, зәхмәт чокырында иза чиктең. Хәзер булса да тыныч яшә. Җәннәт дөньясының бөтен рәхәтләрен күр. Рухыңны кайтарып тор. Без аңа мәрхәмәт күрсәтербез, игелекләр кылырбыз. Хуш, әткәй. Хуш, әткәй. Монысын Майя әйтте. Онытма безне. Онытма. Ходай кушса бер күрешербез. Күрешербез. Шунда гына алар янәшәдә пәйда булган карт әпәне күреп алдылар. Тегесе гаепле кеше кебек, алар артында бер мескен кыяфәттә басып тора иде. Иң гаҗәбе шул, аның моңсыз, җансыз күзләрендә мөлдерәмә яшь. Гомер буе сихер тоткынлыгында яшәгән бу бичара җан әллә берәр нәрсә сизенәме? Хәлим салмак кына кузгалып, әпә янына барды, иң якын кешесен сөйгән кебек итеп, аркасыннан кагып куйды. Аннары алачыкка төбәп китте. Аңа баласын күкрәгенә кыскан Майя иярде. Әпә кузгалмады. Хәлимнәр үр артына төшеп югалганда да шунда басып тора иде әле ул. Ниһаять җыенып беттеләр. Юлга икмәк, сөт төйнәделәр, алмаш киемнәр алдылар. Баланы аркага асып бару өчен баулы әрҗә әмәлләделәр. Юлның озын, авыр буласын белә Хәлим. Шуңа күрә дә җентекләп, бөртекләп әзерләнде. Майя карчыклар белән саубуллашу өчен соңгы тапкыр алачыкка кирип китте. Озак торды ул анда. Хәлим күңеленә шик керде. Әллә тагын карчыклар сихренә юлыктымы? Нигә булай озак тора? Ник чыкмый? Әнә бит Гөләш тә тынгысызлана башлады. Әллә ул да берәр нәрсә сизенәме? Эх, Майя. Үзе керергә уйлаган иде, аның каршына йөгерә атлый Майя килеп чыкты. Нәрсә булды, Майя? Ник озак тордың? Әбиләр пыр тузына, әмма берни эшли алмыйлар, көчләре азрак. Шулай да тизрәк китәргә кирәк. Югыйсә аларның сихре безне куып җитәчәк. Соңгы мәртәбә аланга утарга күтәрелеп карадылар да юлга кузгалдылар. Урманга керә-керә Хәлим иркен сулап куйды.
Ниһаять, котылдылар. Ул кинәт Майяга күтәрелеп карады, аның күзләре яшьле иде. Хәлим дәшмәде, юатмады да. Әйдә еласын. Ачы яшьләрен шушы зәхмәтле урманда калдырсын. Яшь бертеге белән бергә бөтен күңел ачысы, жан сагышы, йөрәк әрнеше тамып төшәделәр бит. Майя урман кызы. Аны урман сәфәре белән аптырата алмыйсың. Шулай да берничә сәгать барганнан соң утырып хәл алырга булдылар. Майя гөләшне имезеп алгач, куак ботакларыннан бишек ясап, бер агач төбенә салды. Үзе яфраклардан җилпуш әмәлләп, чебен-чирки куып тора башлады. Хәлим дә бер усакка аркасын терәп, аягын алга сузып җибәрде. Күзләрен йомды. Урман тавышына колак салды. Бер кош аның игътибарын аеруча җәлеп итте. Бу бит урман тургае. Табигатьтәге иң серле кошларның берсе, иң уңган, иң түземле, иң моңлы кош ул. Ә бит бу кош җылы яклардан иң беренчеләрдән булып кайта. Кыш әле калын тунын салмаган, ә урман тургайның тавышы чишмәдәй челтери башлый инде. Ул үзе сабан тургайына охшаган, әмма аннан кечерәк, ә башында коңгыр түбәтәе була. Анысы илаһилык билгесе, диде Ак бабай. Иң кызыгы, җәйге төннәрдә урман тургайын урман кошы булса да агач башында күрә алмассың. Ул бу вакытта ак болытлар янында. Табигатькә мәдхия җырлап оча. Ә көндезен җыр өчен вакытлары калмый бу кошларның. Көн буе алар бала тәрбияләү белән мәшгульләр. Шуңа күрә күк йөзенә кичкә табагына күтәреләләр. Аларның җырлары да бишек җырын хәтерләтә. Әнә бит. Әллүлүлү, лүлүлили. Татарда да нәкъ шулай. Әлли-бәлли бәү. Гөләш тә ишетә бу җырны. Әнә ничек изрәп йоклый ул. Майя да оеп киткән, башын каен кәүсәсенә терәп онытылып йоклап утыра. Тукта. Күпме утырганнар соң алар монда? Кузгалырга кирәк. Урман тургае күккә менгән, димәк, тиздән караңгы төшәчәк. Хәлим торып басмакчы булды. Тик ниндидер көч янындагы усак агачына бәйләп куйган кебек җибәрми тотып тора иде аны. Әллә тагын сихер үтә башлаганмы аларга? Ничек тә ычкынырга кирәк бу каргалган урманнан. Түш кесәсендәге кендеге урынында иде. Хәлим аны учына алып, сак кына кыскалап карады. Кабат урынына салып куйды. Аннары Майяны уятырга кереште. Әмма Майя тиз генә уянмады. Хәлимнең куркынып эндәшкән тавышына иң элек Гөләш уянды. Елый башлады. Хәлим нишләргә дә белмәде. Баланы юатыргамы, әллә Майяны уятыргамы? Тезендә йөреп, анда омтылды, монда омтылды, ни кызын тынычландыра алмады, ни Майяны аңына китерә алмады. Шулай да кызының үксеп елавын ишетеп, Майя күзләрен ачты. Тирә-ягына каранды, башын тотты. Ни бу, Хәлим? Башым әйләнә. Нигә елый бу бала? Кем баласы ул? Майя, әйдә, тор тизрәк, киттек. Югыйсә харап булабыз. Тиз-тиз генә җыендылар да тагын кузгалдылар. Исерек кеше кебек айкалып-чайкалып барган Майяга Гөләшне бирергә курыкты Хәлим. Бөтен булган төенчекләрен дә, баланы да бер үзе күтәреп алга ашыкты. Майя чак-чак ияреп бара. Ул һаман аңына кайтып җитмәгән, хәле егәре дә соңгы кершегендә. Ләкин туктарга ярамый. Майя моны гына аңларлык. Бу зәхмәтле урыннан ничек тә читкәрәк китәргә кирәк. Юлга, тормышка, кешеләргә якынайырга кирәк. 10-нчы бүлек. Алар юлга килеп чыкканда, күк йөзен төн пәрдәсе томалап бетерә язган иде инде. Ниндидер хәүф хәтердән качкан кебек, йөгерә атлый менделәр алар юл өстенә. Майя урман зәхмәте шаукымыннан шактый айнып өлгергән, ә Хәлим киресенчә, ару-талудан бераз миңгрәүләнә башлаган иде. Ул юл өстенә менгәч тә, як-ягына каранып алды. Басып торган урынында ук такыр асфальт өстенә тезләнде. Шул тезләнгән килеш төенчекләрен куйды, аркасындагы әрҗәсен чишеп ташлады. Чирәмлектә йомшаграк та, уңайлырак та иде. Әмма Хәлимгә юл читенә чыга калса, бу урман кабат суырып тартып алыр кебек тоелды. Майя белән дә сәер хәл. Ул гомерендә беренче мәртәбә таш юл күргән кеше кебек исе акылы китеп, аяк астына карап торды, аннары баласын кочаклап тоткан килеш, йөгереп килеп,
юл йөзлегенә сак кына уң учын куйды. Әмма шундук кире тартып алды. Асфальт өстеннән көндезге кояш җылысы китмәгән иде әле. Шул җылы асфальт куркытты ахраны. Амай чынлап та мондый юлны беренче мәртәбә күрә иде. Үткән гомерен кара урман эчендә яшәгән бу Хода бәндәсе инде килеп, кешелек дөньясында яңадан туарга һәм яши башларга тиеш иде. Ә бу җиңел түгел. Хәтта мөмкин булмаган хәл. Майя менә шушы мөмкин булмаган хәл әхвалны кабул итәргә, акылын һәм зиһенен югалтмыйча, үткән белән киләчәк арасында яткан сихри шикне кичеп чыгарга тиеш иде. Хәлим аңлый, туктап хәл алмыйча торып, авылга кайтып җитү хакында уйларга да ярамый. Ә хәл алу төн уздыру дигән сүз. Әнә Майяда талчыккан, телдән язган, урмандагы шаукым да эссез калмаган ахры, күзләрендәге элекке нур сүнгән. Шулай да алар исән-сау килеш олы юлга чыгалдылар. Бу сөендерә. Калганы вак мәсьәлә. Тормыш әкренләп үз урынына урнашыр, авылга, әниләре янына кайтып җитсеннәр генә әле. Хәлим соңгы көчен туплап чыбык җыярга кереште. Юлның тап уртасын чамалап, җыган чыбык-чабыгын өйде дә ут төртте. Учак тергезеп җибәрде. Шул учак янына бөтен булган кием салымны түшәп, урын җир әзерләде. Аннары юл читендә баласын кочаклап уеп утырган Майя янына китте. Култык астыннан тотып, ипләп кенә торгызды. Баланы үзенә алды, учак янына алып килеп, түшәлгән киемнәр өстенә ятарга булышты. Газизләренең өстенә әрҗә төбенә түшәлгән иске генә япманы алып япты, ә үзе аякларын чалыштырып учак каршына утырды. Әмма иркенләп утырырга мөмкинлек булмады. Бармак калынлыгындагы кыры сары ботак чатакны учак шундук ялап куйды. Хәлим бу гуш учакка тагын азык эзләргә китте. Урманга кергә курыкты. Юл читендә генә йөрде. Берничә юан усак ботагы табып алды. Соңгы яшенле яңгыр гарасаты сындырган ахры, кайрыларында суты да кибә бетмәгән. Бу учак туймас тамак булды. Хәлим якын тирәдәге бөтен ягардай әйберләрне ягып бетерде. Әмма утын юк дип кенә учакны сүндерәсе килмәде аның. Шушы учак сүнсә, әллә нинди афәткә юлыгырлар төсле тоела иде. Хәлим юл буенча алгарак барып килергә булды. Тагын бер мәртәбә Майяга, аның кочагында мыш-мыш килеп йоклап яткан сабыена карап алды да китеп барды. Арыган, буынсыз хәлсез калган аякларын өстерәп, хәтсез йөрде ул. Шактый гына чыбык-чабык җыйды, маугып китеп, ут турында да оныткан бер вакыт. Исенә килеп, Майя калган якка караса, йөрәге жу итеп китте. Учак сүнгән, юлны дөм караңгылык чорнап алган. Хәлим кулындагы нарат теркесен бер читкә атып бәрде дә, туктаган урыннарына йөгерде. Каян гына табылгандыр ул көч дигәнең, күз ачып йомганчы элеккеге учак урынына килеп тә җитте. Дөресрәге, килә-килә аптырап килде Хәлим. Нинди шүмәлә карайып торасың юл уртасында? Ат бит бу. Арбалы ат. Кайдадыр күргәне бар аның бу йөнтәсатны, бу тылсымлы арбаны. Ә кешесе кайда? Учак сүнмәгән икән. Шушы ат арбагына каплап торган. Әнә Майя тирәсендә кемдер йөри, ат ияседер инде. Нинди мәрхәмәтле юлчы куып җитте икән аларны. Алай дисәң, атның торышына караганда, ул нәкъ Хәлим йөргән яктан килгән булырга тиеш. Ә ничек күрми калды соң аны Хәлим? Сәер бу, бик сәер. Юлчы карт Хәлимне аяк өсте каршы алды. Сезмени бу улан? Юл уртасында нинди адәм баласы мәрткә китеп ята дисәм, синекеләр икән. Әйдәгез, мин шул якка, алып кайта алган кадәр ияртәм. Җайлап утырт хатыныңны. Икегез дә иләс-миләс күренәсез. Менә шулай. Хәлим ләм-мим эндәшмәде. Ул хатынын, баласын арбага урнаштыра-урнаштыра, бер сөенде, бер сагайды. Кем бу? Нинди әкият карты? Нинди сихер иясе? Килгәндә дә шушы картка утырып килде бит ул. Әйе, каядыр юкка чыкты ул соңыннан. Бик тә сәер зат. Сагырак булырга кирәк. Ничек кенә шомланса да, сагайса да, бу юлчы картка иярүдән башка чара калмады Хәлимгә. Күңелендәге җир суы, хатынын, баласын авылга исән-имин кайтарып җиткерү теләге җиңде. Арбага урнашып, кузгалып киттеләр. Майя белән Гөләш һаман йоклыйлар. Хәлим үзе уяулы йокылы бара. Бөтенләй йоклап китүдән курка.
кем белә, нинди затка ияреп китмәссең төн уртасында. Хәлимнең уйларын укып баргандай, юлчы карт әйтеп куйды. Бер дә борчылма, олан. Барысы да әйбәт булыр. Моңа кадәрен кичергәнсең, инде җиңелрәге килер. Нәрсә хакында сөйли ул? Минем урман тормышымны, урман тарихымны белгән кебек сөйли бит бу. Менә кәмәт. Хәлимнең уйлары төйнәлеп бетә алмады, картның йомшак тавышы бүлде. Теләгәнеңне таптыңмы инде, Хәлим балам? Хәлимгә тагын да сәеррәк тоелды бу сорау. Каян белә ул аның исемен? Кәмәт. Каян беләсең минем исемне, бабакай? Белмини. Сине бу урманда һәр агач, һәр үлән белә бит. Көлүендә дә нидер бар аның? Кеше көлүе түгел бу. Әмма тавышы йомшак, хәтта рәхәт, шифалы, күңелгә ниндидер тынычлык бирә торган тавыш. Әллә берәр изге рухмы бу? Шул ук Хызыр Ильясмы? Теге вакытта да шикләндергән иде. Әнә бит актан киенгән, чәч-сакаллары да аппак, озынча йөзе дә серле матур, ниндидер нур, яктылык сирпеп торган кебек. Хәлим аның хакында уйламаска тырышты. Күбрәк уйлаган сайын күңелне күбрәк шикләндерә, хәтта куркыта. Өйләре, әнкәсе хакында уйларга кереште ул. Ничек кенә яшәп ятадыр инде ана бәгыр. Улын югалтудан йөрәге телгәләнеп беткәндер. Күңеле яшәү дәртен, җаны тынычлыгын югалткандыр. Чыгып китүе дә әллә ничек кенә булды шул. Әллә нинди бер көч сөйрәп диярлек өеннән алып чыгып китте ул вакытта. Майысы, кызы өчен купкандыр шул туган нигезеннән. Жан-жанны, кан-канны, тән-тәнне тарта диләр бит. Шушы бер ай эчендә Хәлим үзе дә изелеп сагынды Кампәрлене. Хәтта Ак бабай белән Вәсимә карчыкка кадәр сагындырды. Әллә ничек җирсеп сагынды ул бу юлы. Кызык тойгы. Җирсү. Сагыну гына түгел, җирсү. Җирсү дигән сүздәндер инде. Менә хәзер төшенде ул. Бер вакыт каз эмәсе вакытында Мәймүнә әби сөйләп утырган иде. Һәр җир урынның, төбәкнең җирсү раббысы була. Бу Алла рухы балага ана карынында чакта ук эчкән суы, капкан ризыгы белән керә. Киндек каны тамгач, бала белән җирсү тагын да якынаялар. Дөресрәге, җирсү яңа туган имчәк баласын тулысынча үз яклау астына ала. Кеше үз чиратында бу илаһи көчнең чисталыгын, көрлеген, изгелеген сакларга тиеш була. Кешеләре көчле булса, җирсү да көчле була, имеш. Читкә киткәндә кеше үзе белән бер уч туфрак алса, җирсү мәрхәмәте узатып йөрер, юлы уңар, дип тә сөйләгән иде Мәймүнә карчык. Илен саклап яуда үлгән батырлар каберенә туган җир туфрагы салганнар. Туган төбәк чишмәсенең суын бөркәгәннәр. Тыныч ятсын, җир суы янында булсын, аңа теге дөнья тормышында ярдәмче булсын дигәннәр. Менә Хәлим үзе бу хакта оныткан. Кесә төбендә бер уч туфрак йөртсә, шул кадәр җәфага тарымас иде мөгаен. Кем генә белеп бетерә язмышны? Күрәсе булгандыр. Иң мөһиме, аның тормышы түгәрәкләнде хәзер. Өйдә әнкәсе көтә, хатыны кызы янында, кайту белән өй салып җибәрер, акылы да аяк, кул аягы, бавыр йөрәге дә таза сау. Тагын ни кирәк бу дөньяда? Тагын ни кирәк? Ни кирәк? Арба читенә аягын салындырып утырган Хәлим уеп киткәнен сизми дә калды. Аруы, талчыгуы шул кадәр көчле иде ки, ул салмак кына юыртучы атның пышкырынуын да, юлчы картның ара-тирә авыр сулап, «Я Хода, ярлыка балаларыңны!» дип, үпкәдән чыккан уфтанулы тавыш белән әйтеп куюын да ишетми инде.